Бик көп һөнәрләрен санадык, ә менә татарча әйтеп әйткәндә, киләчәктә син точно нинди эшне эшләмәс идең? Точно. Нинди һөнәр иясе булырга теләмәс идең? Менә алай дип бу соруга конкретно җавапны әйтә алмыйм. Мәсәлән, шушы эшләмәсен, эшләмичә яшәмәсен дип әйтергә мәсәлән. Чөнки нәрсәгә дисәк тагын безнең тамырлар, мин үзем авыл егете. Электән үк, мәсәлән, бу эш авыр, монсы малай, эшләмим дип йөргән булмады, укырга кергән вакытлардан ук сөйләп үтсәң, теге моны мин мактанып сөйләмим. Бу теге бөтен студентның башына кичкән вакыйга. Мәсәлән, башта эшләп алайык, автомойкаларда эшләйдем, ул вакытта әле теге үзем шушы мим сферасында да теге музыка белән дә кызыксынам. Ну, кинога барырга бит акча кирәк, опять-таки теге ул вакытларда бит әле Кызларга туңдырма. Әзрәк, теге акча җитеп бетми башлагач, инде автомойкада эшләйек, егетләр белән бурение белән заниматься итә идек. Булай инде теге электән үк инде укыган вакытлардан без Казанга киткәнче үк стройкада эшләйм, һәр ул сезонный эш, җәй көне. Хәзер дә эшләйм, кирәк булганда. Теге үзенә күрә бер романтикасы бар, физик форманы тутыру өчен дәгән файдалы. Шуңа күрә теге Кайсы як җигетек син? Мин үзем Саба районы, Югары Шытса авылыннан. Күренеп тора бит аның каян икәнен. Ник Сабадан. Кулыннан бөтен эш килә. Ник белмичә сөйләшкән икән бит моңа син? Мин сразу Сабадан дип Юк, шулай Шуннан башларга кирәк бит Сез сөйләшүне. мине беләсез дип торам. Кунакка килгәнче рәхмәт сиңа. Рәхмәт.